Зилә яз. Бөдрә кірпі. Бір йырақ урманда әтисе, әнисе, абый-апалары белән бергә нәни генә бір кірпі кызы яши. Беләсеңме, ул башка кірпеләргә охшамаган. Аның энәләре йомшак һәм бөдрәләнеп тора. Шуңа күрә әти-әнисе аңа Бөдрә дип исем кушкан. Әти кірпі белән әни кірпі көн сайын эшкә бара. Өйләре янындагы ательеда бөтен урман халкы өчен матур-матур киемнәр тегә. Зуррак кірпі балалары мәктәпкә, кечкенәләре балалар бакчасына йөри. Алар барысы да үскәч әти-әниләре кебек тегүче булырга хыяллана. Шуңа күрә кичләрен әти кірпі белән әни кірпегә матур-матур күлмәкләр, чалбарлар һәм итәкләр тегергә булыша. Тик менә Бөдрәнең генә тегү эшенә кулы ятмый. Башта энәгә җеп саплый алмыйча азаплана, аннары хыялланып эшлисе эшен бөтенләй оныта. Абый-апалары еш кына Бөдрәдән «Сиңа сарыклар гаиләсендә туасы булган. Алар да синең кебек Бөдрә һәм берни дә тегә белми» дип көләләр. Нәни сеңелләрен рәнҗетүләрен аңламыйлар шулалар. Бөдрә бу вакытта үпкәләп елап җибәрә һәм өйдән тизрәк чыгып китү ягын карый. Менә бүген дә шулай булды. Агач төбендә моңсуланып утырган кірпі кызын Саескан бикә апа күреп алды. «Балакаем, сиңа ни булды? Ник күңелсезләндең?» диде ул. «Исәнме, Саескан бикә апа? Абый-апаларым миннән көләләр. Алар мине хөрмәт итсен өчен нишләргә инде?» диде Бөдрә. «Әйдә чәй эчәбез», диде Саескан. «Мин тәмле балан бәлешеп пешердем. Тәмле чәй эчә-эчә борчуларың да таралыр». Ул урмандагы иң атаклы пешекче иде. Тәмле балан бәлеше, хуш исле чәй һәм Саескан бикә апаның җылы сүзләре кірпі кызының күңелен күтәрде. Кинәт ниндидер канәгатьсез тавыш яңгырады. «Минем эшем баштан ашкан, алар монда чәй эчеп утыралар». Моны тезелештә эшләүче Кондызбәк абый әйтә икән. Кондызбәк, хәерле көннәр сиңа, диде Саескан бикә. Әйдә, ял итеп ал бераз. Балан бәлешеннән авыз ит. Төзүчеләрнең эше бигрәк авыр шул. Хош, бик хош. Әйдә, тәмле чәеңне ясап бир алайса, диде күңеле күтәрелгән Кондызбәк. Ул 3 чынаяк чәй ичте. Мактый-мактый балан бәлеше ашады. Үзе Бөдрәгә яңа сал ясау турында сөйләде. Һәр бүрәнәне тигезләп кисүен, чистартуын, салның бик матур килеп чыгуын әйтте. Хәзер урмандагы һәр җәнлек бу салга утырып, елгада йөзә ала диде. Бөдрә тагын бер кат Кондызларның иң оста төзүчеләр булганлыгына инанды. Саескан бикә белән Кондызбәккә рәхмәт әйтеп, Бөдрә өенә ашыкты. Кайтып барганда елаган тавыш ишетте. Тук-тук исемле тукран малае иде ул. Агачтан егылып канатын авырттырган. Тук-тук урманны өстән генә күреп күнеккәнгә, өен таба алмыйча тәмам адашкан иде. «Бөдрә, өемне табарга булырчы», дип ялынды тәмам хәлдән тайган тукран. Кірпі кызы тук-тукны сак кына кочаклады да хастаханәгә ашыкты. Тукраннарның өе аның янында гына. Тук-тукның әти-әнисе хастаханәдә табиб булып эшли, урман җәнлекләрен дәвалый. Кірпі кызының анда теш дәваларга барганы бар. Шуңа күрә ул хастаханәне дә, тукраннар яшәгән агачны да бик тиз тапты. Әни тукран канатын авырттырган улын, аны кочаклап барган кірпі кызын күреп, ярдәмгә ашыкты. Тук-тукны шундук хастаханәгә алып киттеләр. Канатына май сөртеп, аны бәйләп тә куйдылар. Улларын коткарган өчен кірпі кызына бик зур рәхмәт әйттеләр. Тәмле һәм файдалы витаминнар биреп, өенә үк озатып куйдылар. Өенә елмаеп кіреп барган Бөдрә бу вакытта бик бәхетле иде. Хәзер ул абый-апаларының көлүеннән курыкмый. Дөньяда шул кадәр күп һөнәр бар. Алар арасыннан Бөдрә дә үзенә кызыклы бер һөнәр сайлар әле. Дөньядагы һәр һөнәр үзенчә файдалы һәм кирәкле бит.